Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда имам Насырык тапшыруы. Сездән килеп биришкән сорауларга хәзрәтләребез белән, остазларыбыз белән бергәләп җавап эзли торган тапшыру. Инде үзегезнең кызыклы сорауларыгызны, үзегезнең борчыган сорауларны әлбәттә безгә юллый аласыз. Экранда чыга адрес, үзеннән oymam@huzur.ru электрон адрес юллагыз. Иншалла, аларны карап, өйрәнеп җавап кайтарырга тырышабыз. Инде бүген килеп биришкән сорауларга җавап кайтару вакыты җиткәндер. Студиябезнең кунагы Салах мәчеттә имам хатибы Тимергали хәзрәт Юлдашев. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Инде без сезне шушында күргә бик шатбыз. Сораулар бик күп, шуңа күрә дигән вакытны сумыша башлыйбыз. Иң беренче сорау тамашачыбыздан була яңгырый: сул якка борылып йоклау гынахмы? Ауз биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах ва салату ва саламу аля расулиллах. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иң беренчедән безгә киңәш итә иде уң якка борылып ятырга. Инде кеше ниятләп уң якка борылып ятса, дугаларын укып, инде йоклаган вакытта ул әйләнергә дә мөмкин. Сул якка да, уң якка да, эшкә дә, теге аркага да таянып йокларга да мөмкин. Андый вакытта ул монда җавап бирми. Әлбәттә, сөннәтне үтәү ул бик күркәм булып санала. Сөннәтне даими калдыру ул әлбәттә аның бар гынахсы. Шуңа күрә, әгәр дә кеше, мәсәлән, һаман сул якка ята икән, инде мин сулагай дип, әлбәттә, ул аның өчен аклану булырга тиеш түгел. Кеше максималь рәвештә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә ияргә тырышырга тиеш, хәтта йокыда да, ашауда да. Мәсәлән, шулык ашау булсын, сул кул белән ашарга ярамый дигән бит Пәйгамбәрбез. Уң кул белән ашарга кушкан. Сулагай дип инде сул кул белән ашарга тиеш түгел бит инде кеше. Монда да шулай кеше ияләштерергә тиеш үзен. Бер тапкыр ияләшсә, уң якка йокларга иншаллах Аллаһ Таала җиңеләйтер. Аллаһ Таала иншаллах кичерер. Ләкин сул якка яту гынах дип зур дип әйтә алмыйбыз, алай ярамый әйтергә. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең киңәшен тыңлау бик күркәм булыр иде. Мәсәлән, аркага яту яки сул якка гына ятканда бит инде кешене мәсәлән авыртырга мөмкин бер генә ягы. Гомумән аркага яту, мәсәлән, диндә ничегрәк? Без беләбез, менә ничектер эшкә ятырга ярамый дип. Я уң якка, я аркага ятырга куша Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ләкин сул якка һәм эшкә ятмагыз дигән. Эшкә яткан кешене Аллаһ Таала сөйми. Инде мөмкин кадәр Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәте буенча йоклап китергә кирәк. Әйтәм бит, кеше йоклаган вакытта ничек кенә борылмаса, аның өчен җавап бирми ул, чөнки йокы вакыты инде ул теге игъма, ягъни үзенә күрә бер кеше җавап бирә алмый торган әйбер ул. Ул кеше үзе аңламый нәрсә эшләгәнен. Хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисе бар бит, уянгач кулларыгызны башта җуыгыз дип. Чөнки кулыгыз кая булган белмисез ди. Шул нисбәттән инде кеше бу мәсьәләдә җавап бирми. Инде бу сорау аңлашылды кебек, ничектер көн сайын кылына торган гамәл булса да, гади генә бер йокы кебек булса да, аның да үз сөннәтләре, үз тәртипләре бар икән. Шуңа күрә иншалла без үзебезнең гыйбадәтебезнең генә түгел, көн күрешебезнең дин ягыннан карасак иде. Менә бер искәрмә әйтәсем килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышы гомумән бер дә яшерелгән әйбер түгел. Ул үз тормышын яшермәде. Бер җитәкче дә үз конституциясе белән яшәп күрсәткән микән дигән сорау бар бит инде. Берәр җитәкче үз тормышын ачык итеп күрсәтте микән, яшәп күрсәтте микән? Әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең тормышын җитәкче буларак та, пәйгамбәр буларак та, барысына да мисал буларак, үзенең мисал буларак Аллаһ Таала үзе әйтте Коръәндә: "Инна фи лaqad kana fi rasulillahi uswatun hasana", хакыйкатьтә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә сезнең өчен олы үрнәк бар диде. Демәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең һәрбер фигыле, һәрбер сулышы безнең өчен үрнәк. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул барча өммәтләр өчен, барча халыклар өчен тормышын ачып күрсәтте. Яшермәде бер нәрсәдә. Йоклау, ашау, эчү, аралашу булсын, карашлар ташлау булсын, хәтта хатыннар белән мөнәсәбәт, алар белән хәтта ничек йоклаган, шуның кадәр менә ничкәлеккә кадәр хәдисләрдә килә. Шуңа ни өчен кешеләр
үрнәк алып, дөрес итеп яшәсеннәр өчен, үзләренә файда алсыннар өчен Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям шуның өчен безгә олуг үрнәк калдырды. Йокыда не түгел, аерылып калмый. Ул да шушы төшенчәгә керә. Инде әгәр дә без бөтен әйберне, бөтен гамәлне Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәк, безнең бөтен гамәлләребез гыйбадәттән китә. Ашау да, эшү да, йоклау да. Инде иншалла ул гыйбадәтләрне безгә Пәйгамбәрбез күрсәтте. Шуннан да без Пәйгамбәребезне яратабыз икән, аның тормышын өйрәнергә тиешбез. Шуңа күрә иншалла Аллаһ Тәала һәрбер безгә дә җиңеллекләр насыйп итсен. Инде сездән килеп ирешкән икенче сорау, нәрсә ул истихала? Истихала ул гарәп сүзе бит инде. Харам әйбердән халал әйбер килеп чыгу истихала диләр. Истихалла дип әйтәләр аны. Мәсәлән, хамр, вино. Ул бит инде асылда харам бит инде. Әмма бер никадәр вакыт торганнан соң ул нәрсәгә әйләнә? Уксуска әйләнә. Шуннан соң нишләй? Халалга әйләнә. Менә без аны әйтәбез истихалла дип фикх телендә. Шул ук мәсәлән хайванның тиресе. Халал булган хайванның тиресе. Менә Коръан буенча, һәм сөннәт буенча, һәм Ханафи мазхабы буенча рөхсәт ителгән хайваннарның тиреләре. Дуңгыздан кала инде. Дуңгызны ничек кенә эшкәртсәң дә булмый. Эшкәртелгән тир булса, иза дубига дип әйтелгән. Ул эшкәртелгән булса, ул халал. Аңа кадәр ул халал түгел. Эшкәртелгәч, дублонный булгач, ул халалга әйләнә. Менә бу истихалла дип атала. Инде минемчә аңлашыла, артык сорау кирәк түгел. Алга күтәп күчәбез. Менә монда бер кызыклы сорау. Әл-Ағраф сүрәсендә 143-нче аятта булай дип әйтелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Син пак, сиңа тәүбә итәм, мин бит иман китерүчеләрнең беренчесемен, диде Муса алейхиссалам. Ләкин диминде сорау бирәләр. Иң беренче иман китерүчеләр Адам белән Хауа алейхиссалам булганнар бит. Ягъни бу аятны ничек аңларга кирәк алса дигәннәр. Монда әйтергә кирәк үз умматым эшендә дигән мәгънә килә тәфсирләрдә. Һәм инде Муса алейхиссаламга килгәндә, Муса монда Ибраһим алейхиссалам да шулай дип әйткән, "Ва ана аввалул муслимин" дип. Бин беренчеләрдән сиңа бирелгән, таянган, итагать иткән дигән мәгънәне бирә бит инде. Аманда Муса алейхиссаламның сүзе кайчан яһудлар килделәр Муса алейхиссалам янына, "Эй Муса, без Аллаһны күрәсебез килә" дигәч, Аллаһ Тәгалә аларга җибәрә шундый бер әйтергә кирәк җил. Шушы җил аркасында алар барысы да вафат була. Сумма бa'аснакум мин бa'ди маутикум. Анам без аларны тирилтек ди. Лааллакум ташкурун. Шат алар шөкр кылырлар ди. Монда Муса алейхиссаламның нәкъ шушы кыйссасы шуның белән бәйле тәфсирдә килә. Һәм Муса алейхиссалам әйтә: "Ва ана аввалул муъминин", мин беренче булып инандым Аллаһ Тәгаләгәнең барлыгына һәм берлегенә. Алар бит инде шик белән карадылар. Шикләнеп сорау бирәләр бит инде. Без лан ну'мина хатта нараллаһа җахра. Бер кашанда иман китермәбез Аллаһны үзен күргәнчә кадәр ди. Нинди сүз инде бу? Шуннан соң Аллаһ Тәгалә фахазаткум саиқа. Без аларга шил, давыл, яшин кебек юк иттек дип әйтә. Ягъни аларны вафат иттек. Сумма бa'аснакум. Шуннан соң без аларны тирилтек ди аларны. Шуннан соң без аларны тирилтек дип әйтә. Әмма Муса алейхиссалам монда әйтә: "Мин умматымнан беренчеләрдән булып белдем. Иман китердем, ышандым. Аллаһ Тәгаләне бу дөньяда күреп булмавына" ди. Менә шушы турында сүз бара. Һәм Аллаһ Тәгаләнең барлыгына шигеп булмады дигән сүз. Менә шулай дип аңларга кирәк аны. Әлбәттә, беренче иман китерүчеләрдән Адам белән Хава булган. Ләкин без дә "Ва ана аввалул муъминин" дип әйтә алабыз, гаиләбездә булсак. Безнең гаиләдә беренче булып иманга син килдең ди. Башкалар әле намаз укымый, динне белмәй. Син әйтәсең: "Ва ана аввалул муъминин", мин беренче булып иманга килдем. Аннан соң тегеләр килде. Шулай дип аңларга кирәк аны. Инде Аллаһ Тәгалә әгълам. Иншалла. Тагын бер сорау. Ни өчен күп мөселманнар мыекны кырып, сакалны гына калдыралар? Кызык сорау. Мыекны асылда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кырырга кушмаган. Асылда
мыйык кыскартылырга тиеш. Пeygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta haliful müşrikin. Müşriklerge okşamağız. Yani nesedi vatrkul lihya jibergiz o'zingizning soqollaringizni dey vaqsul shawarib. Yani hem qisqartığız narsani mıyıklarını. Yani manda tulusincha qirabat turunda so'z bormi? Qisqartuğuna müşriklerge okşamasın için. Çünkü müşrikler, imansızlar ul zamanda mıyıklarını şul kadar kıyafetsiz diye aytayımızın yemsiz diye üstüreler idi. Hatta alarının mıyıklarının jınları kirip giteydi avuzga. Bir yemsiz görünür. Kıpkırılgan sakallar var idi. Şu an göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, sakalını jiberigiz, mıyığınızı kıskartığız, matur aytığız. Alarga okşarga tırışmağız. Çünkü әлі müşriklerden qola, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşayan müşrikler, alar sakallı idiler. Lakin aların mıyıkları bir kıyafetsiz idi. Matur bulmadı. Hem var idi başkalar. Kimler bilen ol işiteydi. Şanşuluk farsılar. Alar mıyık var idi, uzun. Ama sakalları yok idi, sakalların kıralarıydı. Şu an göre alarga ıkşarga tırışmak isteyen Peygamberimiz. Biz Müslümanlar mıyıklarını kıskartabız, sakalını jiberemiz. Sakal ol bütün peygamberlerin sünneti. Adam aleyhisselamdan alıp sınğı peygamberge kadar, yani peygamberimizge kadar ol aların sünneti. Tayak bulsun, ol da sünnet. Kin kiyim kiyu bulsun, ol da sünnet. Başka kiyu bulsun, tübeteyimanda, başka türlü baş kiyim bulsun. O vakitte her peygamberinin özünün baş kiyimini, onların kubisi tübetey gibi kiyim giygenler, baş kiyimi giygenler. Şu an göre bunlar bütün peygamberlerde kilgen sünnet. Peygamberimizge gene erişken tügül. Şu an kay vakitte aytalar, ol Araplarda gene bulgan. Yok, ol barşa peygamberlerge de kildi. Peygamberler alar türlü halklarga kilgen. Bani İsrail kavmi başka millet halklarga kilgenler, peygamberler. Alar da türlü milletlerde bulganlar. Şu an göre mene peygamberimizde gene bulgan dip aytırga dürüst tügül. Ol Allah Teala o sünnetini barşa peygamberlerge de bergen. Hem bu sünnet nerse degen söz la tebdile li halqillah. Yani Allah Teala'nın bergen tabiği halkı yani yaratılgan aybir ol irge sakalını berdi. Ol tabiği nerse hatın kızga üsme bitindi ol. Alarga tabiği ol üsmeske. Ama hatın kızga Allah Teala uzun şaşlar bergen. Alarga ol tabiği. Mana көз алдына келтіріңіз, agar da alар şaşların qırып жүрселер. Mana erlerge de naqşulay sakalını qırып беру. Mana başta vakitte elbette senin hatının riza bulmasqa mümkün. Ay, sakal bilen jirmeyinde, qırab etinde. Mana bir ne kadar vakittan soң sakal bilen daimi ravishda ergeç. Biraz gına bulsa da qısqartasың, ne qısqarttың deb ayta başlay. Çünkü er kişini sakal bizi, anın erligin ko'rsatadi. Hem inde hatın kızdan ayrı. Bugün bitinde hatın kızını erden ayrı bulmay. Kay vakitte qaraysan, alla hatın kız, alla er şuluk ştan, şuluk kiyim, şuluk pidjak, şaşı kısqa, sakal yok. Alla er kişi bu, alla hatın kız, bilmeysin neçik dəşirge. Tege galametleri de görünmey. Hatın kız ikanin. Şuna göre er kişi hatın kızdan ayrılıp turga tiyiş. Kiyim bilen de, sakal bilen de, hem başka mana şu tübeteyler bilen er bulurga tiyiş, hatın kız bulurga tiyiş. Mına tübetey degenden tübeteyini peygamberimiz şu namaz okugan ana kiyimlerle her vakit her daim kiyip bergen. Çünkü uğramga çıksan tübeteyle kişi ko'rib bulmay, meşke kirgende bütün kişi tübeteyle. Tübetey kiyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem umumen baş kiyimde her vakitte ergen. Pek sirak ulanı salaydı, şol yoklaganda mı? Bulay asılda ol her vakitte şalma bilen yerdi. Hem şalma bilen namaz okudu. Ol bir qayşanda, uz ömründe, bir tapqırda namazını baş kiyimsiz, yani tübeteysiz, şalmasız okumadı. Bir hadiste tabalmayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem baş kiyimsiz namaz okugan degen. Bir hadiste yok. Zayıf bolsa da. Hacdağı iskermeni alsan,
ихрамны инде. Ихрамлы вакытында. Менә шушыннан кала Пәйгамбәр саллаллаху алейхи һәр вакытта да баш киеме белән намаз укыган. Һәм ул көчле сөннәт булып санала. Менә кай вакытта сөйләшәсең теге нетрадиционный исламны тотучылар белән. Сорыйсың, ник сез түбәтәй кимисез, ник сез ялан баш намаз укыйсыз. Ул сөннәт түгел, мен әйтәм, Пәйгамбәрбез укыган бит инде. Ул вакытта гарәпләрнең гадәте иде ди. Мен әйтәм, башка пәйгамбәрләр ни өчен баш киеме кигән? Аларның да гадәте иде. Карагыз аларның төшенчәсен. Ягъни ва ма атакумур расул дигән аятны игътибар белән укысагыз, тәфсире белән. Ягъни ва ма атакумур расул. Нәрсә белән килде сезгә пәйгамбәр? Фахузуху. Ягъни гуламалар әйтәләр, фахузуху куллу шей. Bütün әйберне алыгыз диде. Менә шул ук йоклау дип әйттек бит инде, түбәтәй кию булсын. Хәтта кайбер риваятларда килә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ике комган белән кулланган дигән. Бер шейх, бер галим ике комган белән тахарат аладыр иде. Ничек халык шәкертләре шаккаттылар, ничек син ике комган белән. Ул менә хадис китергән. Бер хадис инде ул, бәлки загыйфтыр. Ни өчен син аны ул хадисны кулланасың? Ул бит бәлки загыйфтыр. Ул әйтә, загыйф булса да Пәйгамбәрбез эшләде дип эшлим мин аны ди. Саваптан махрум калмас өчен. Менә әгәр дә син бер кызны яратасың икән, яки бер җегетне яратасың икән, шул ук балаларыңны яратасың икән, әниңне, әтиңне. Һәм синең яратуың, мәхәббәтең шул кадәр көчле, син әтиң, хатының, кызыңмы, балаңмы, яки әтиңме, кемгә мәхәббәтең көчле, шуның кебек булырга тырышасың даими рәвештә. Чөнки мәхәббәт көчле. Бигрәк тә теге җөргән вакытта үзеңне йөрисең, уйлыйсың теге, яратам мин аны. Нәрсә әйтсә дә кызың бөтенләй бер эшлисең син. Ни өчен? Чөнки мәхәббәт көчле. Шул ук әти кеше малайны ярата, малай әти кешене ярата. Алар шул кадәр бер-берсен яраталар, бөтенләй бер-берсенә алып торалар. Ни өчен? Чөнки мәхәббәт көчле. Әгәр дә без Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямга карата булган мәхәббәтебез көчле булса, без аның һәр бер кылган фигылен, хәтта ул риваят загыйф булса да, менә ышкындырмас идек. Һәр бер сөннәтен ышкындырмас идек. Хәтта шул ук түбәтәй кию булса да. Мен әйтәм, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямның сакалы да гадәт бит инде. Юк, ул Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әмер иткән ди. Җибәрегез сакалны ди. Ул бит аны әмер рәвешендә әйткән булса да, әйтәм. Сорау биргәнгә күрә. Бар шундый сөннәт, кайда Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям дәшми калган, ләкин ризалашты. Үзе кылмаса да. Ул сөннәткә кирип калган. Шулай бит инде. Бар шундый сөннәтләр, кайда Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям кайдадыр нәрсәдер әйткән, кешеләр аңлап эшләсеннәр өчен. Ташламасыннар шул сөннәтне. Бәлки ул белгәндер киләчәктә халык сакалларын кыра башлар дип. Шул ук түбәтәй мәсьәләсендә дә, бер галимдә, бер мәзһәб галимедә, имам Абу Ханифа булсын, аның укучылары Абу Юсуф Мөхәммәд булсын, аның теге якын тирәдәге булган дуслары булсын, имам Шафии булсын, имам Ахмад булсын, Аль-Хамбали, имам Малик булсын. Аларның берсе дә баш киемсез йөргәннәре юк. Чөнки алар белән ярар гарәпләрнең гадәте булсын. Ни өчен ул меңәр ел буе барды, 20-нче гасырга килеп җиткәч, моның турында сөйли башладылар әле. Кызык бит инде. Ни өчен менә хәзер генә түбәтәйне сала башладылар, баш кием сала башладылар. Ул бит инде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямның маху сунна, нәрсә ул суннат? Ас-сунна huwa ma wazaba alayhi nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Ул Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям даими кылган гамәл. Кай вакытта ахьянан таракаху ва ахьянан фа'ала. Кай вакытта калдыра торган гамәлләре дә бар, кай вакытта даими рәвештә кылучы гамәлләре бар. Алар барысы да сөннәт. Ләкин бар ма вазаба. Бар шундыйлар кайсы Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям бер кашан калдырмады. Түбәтәйләр, түбәтәй кию, гомумән баш киемен кию, ул Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям даими кыла торган сөннәт иде. Аны инкар итәргә ярамый.
Инде бер сорада икенче сорау чыга, чыннан да сораулар бик күп. Сез дә шулай, әгәр дә җавап вакытында сорауларыгыз туса, аларны безгә юллый аласыз экрандагы адресларга, иншалла. Инде без дәвам итәбез. Алда менә шундый бер кызыклы сорау. Намазны рукукта торып сәлам биреп бетереп буламы? Яки мәҗбүри рәвештә утырып сәлам бирергәме? Ягъни рукукта рәвештә генә. Бар фикхта шундый төшенчә, намазны бозу, намаздан чыгу. Намаздан чыгу ул ахырда сәлам биреп намаздан чыгу дип атала. Менә сез әйткән әйбер рукук вакытында намаздан чыгып буламы? Ул чыгу түгел, ул намазны бозу була. Аны яңадан укырга кирәк. Әлбәттә ул була, ләкин яңадан укырга кирәк. Җитди сәбәпләр өчен, мәсәлән, тахарат бозылды ди. Яки син фарыз намазы булса, әлбәттә син бераз тизрәк укыйсың, әниң чакырса. Әгәр дә ул сөннәт булса, рукукта, сәҗдәдә булса да син аны бозасың да барасың әни чакырганда. Чөнки сөннәт намазын үтәү белән әнигә җавап бирү хәерлерәк. Әнигә җавап бирү хәерлерәк. Чөнки сөннәтне аннан соң да укырга була, фарыз бит инде ул Аллаһ каршында үтәргә тиешле. Абысы тиешле түгел, сөннәт истәмә дип санала инде. Шуңа күрә намаз вакытында әгәр дә кеше кинәт кенә мәҗбүр булды икән, бозырга намазны, менә бу намазны бозу дип атала. Ул вакытта ярый. Аның бер нинди проблемасы юк, әмма шул намазны яңадан укырга туры киләчәк инде. Менә шулай чыгарга кирәк булган вакытта кеше ничек чыгарга тиеш? Мәсәлән, тахараты бозылды. Гадәттәгечә китәдә бара, битте, намаз бозыла бит инде. Намаз бозылыр өчен күп әйбер кирәкме бит? Тахарат бозылган сизде икән, уже намаздан чыкты дигән сүз. Кайбер намазы бозылды дигән. Имамнарны күргән бар, алар теге сәлам биреп чыгалар, шуңа әйтәм. Юк, сәлам бирү ул җәмәгать белән булганда, мәсәлән, әгәр дә син Күрсәтер өчен. Күрсәтер өчен, әгәр дә бүтән вакытта да сәлам биреп чыксаң, үзенә күрә теге бәлки яхшырактыр, әмма ләкин ул барыбер намазы боза. Берәр кирәкмәгән фигыль намазы боза ул. Шуңа күрә ул борылып, мәшәйтеп сәлам әйтеп җибәрде, мәсәлән, ул намазны чыкканын күрсәтми, намазы бозганын күрсәтә. Ягъни намазның укып бетермәде, ул бозылды, ләкин намаздан чыгу әйтмеш, мин әйткәнемчә, ахырда сәлам белән чыгып китү дип атала. Инде менә намаздан чыгу мәсьәләсе, инде ул кагъдада утырганда, соңгы кагъдада утырганда, ат-тахият салаватын укыганнан соң, сәлам бергәннән соң намаздан чыгу дип атала бу. Намаз уртасында, рукук булсын, сәҗдә вакытында әйткәнемчә, кинәт кенә мәҗбүр буласың икән, чыгып китергә намаздан, чыгып китергә дип аталмый ул, намазны бозырга туры килә. Бу намазны бозу дип атала. Ул ярый, әмма ләкин әйткәнемчә яңадан укырга кирәк. Алдагы сорау, каза кылына торган уразаны Гашура яки Гарафат көне уразасы белән бергә тотып буламы? Бу инде каза дигәндә, бәлки Рамазан. Рамазан айында. Әгәр дә кеше шундый ният белән, иртә белән, әгәр дә карагыз, монда бит нәфил уразаларын бит кояш чыккач иләгә кадәр ният кылырга була. Әгәр дә ул ниятне кылды икән, кояш чыккач иләгә кадәр бернәрсә ашамыйча эчмичә, ул вакытта була шул ураза ике ният кылса да. Рамазан казасы дип тә Гашура, мәсәлән, уразасы дип тә ул вакытта аның Гашура булачак. Ни өчен? Чөнки Рамазанның уразасының нияты булырга тиеш сухур вакытында. Шулай бит инде. Иртә белән әгәр дә ул сахар ашаган вакытта ният кыла икән, ике уразанда тотыйм әле дип, ул вакытта приоритет нәрсәгә күчә? Фарзга, казага. Менә шул казадан китә инде ул аның. Булмый алайтып, яни куянны тотып булмый алайтып, бер ату белән генә ике куянны тотып булмый диләр бит әле. Шуңа күрә иң хәерлесе башта казаңны тотып бетерергә, ул бит фарыз, сөннәтләрне инде айрым тотырга. Әгәр дә Гашура көнендә айрым дип ниятләдең икән, Гашура дип тотсы яна. Икенче көнне казага әйтеп тот. Мәсәлән, нәрсә сиңа комачаулый казаны тотырга? Әгәр дә сәламәтлегең бар икән. Менә шундый җавап. Инде менә шушы
Гарафат көне белән, Ашура көннәре белән ишрашкач, бәлки шул кеше сорап биргәндер. Мөхәррәм ае турында сорау килгән. Мөхәррәм ае нәрсә белән үзенчәлекле? Ул айда нәрсәләр эшләргә? Нинди гыйбадәтләр кылыргадыр бәлки? Беренчедән, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Инна иддата шухури индаллаһи 12 шахра фи китабиллаһи йаума халакас самавати вал ард. Залика ад-динул каййим." Ягъни Аллаһ Тәгалә каршында җирләр һәм күкләр яратылганнан алып, Аллаһның китабында 12 ай булып килә диде. Минха арбаатун хурум. Шуларның дүрсе харам айлары дигән. Беренчесе ул Раҗаб ае, икенчесе Зул-Каъда, аннары Зул-Хиҗҗа, аннары Мухаррам ае. Менә Мухаррам ае ул 4 айның берсе. Харам айларыннан санала. Фала тазлиму фихинна анфусакум. Ягъни үзегезгә үзегез зулым кылмагыз дигән. Ягъни бу айларда гынах кылырга тырышмагыз. Гынахлардан ерагаярга тырышыгыз, чөнки бу айларда кылган гынахның җәзасының көче арта диләр. Газабы арта диләр. Бу айларда кылынган әҗр савапның дәрәҗәсе арта диләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: үз-үзегезгә зулым кылмагыз, гаделсезлек кылмагыз, авырлык китермәгез. Бу айда харам гамәлләр кылмагыз дигән сүз. Бу айда гынах кылырга тырышмагыз дигән сүз. Менә шуның белән үзенчәлекле инде икенчесе исә безгә барышабызга да мәгълүм, Мухаррам аеннан башлана мөселманның хиҗри календаре. Ягъни яңа ел, мөселманнарның яңа елы башлана Мухаррам, 1 Мухаррам аеннан. Һәм кеше инде әлбәттә бу айларны хөрмәт итәргә тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгалә аларны харам кылды. Менә бу Мөхәррәм ае анда нидә булса бер аерым гыйбадәтләр бармы дип та сорау биргән идем. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән бит, иң хәерле ураза Рамазаннан соң Мухаррам аендагы ураза, бигрәк тә Ашура көнендә. Ашура көнендә менә үтеп китте, күптән түгел Ашура. Ул нәрсә белән үзенчәлекле. Ул көнне Аллаһ Тәгалә җир һәм күкләрне яратты. Кояшны, айларны яратты. Ул көндә Аллаһ Тәгалә Адам алейһиссаламны халык кылды, җәннәткә кертте. Ул көнне аны җәннәттән чыгарды. Ул көнне Нух алейһиссаламның кимәсе туктый Җүди тавында. Йоныс алейһиссалам чыга, үзен Аллаһ Тәгаләне чыгара балыктан. Муса алейһиссалам һәм аның халкы, Бәни Исраил халкы Фиргауның һәм аның гаскәреннән котылалар. Айюб алейһиссалам 18 ел буе авырганнан соң терелә. Ягъни бик күп вакыйгалар була, нәкъ менә Мухаррам аеның 10 көнендә. Һәм әйтергә кирәк, Хусейн Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи оныгы да вафат була нәкъ менә шушы Ашура көнендә. Бик кайгылы көн була ул мусламаннар өчен. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать бу Ашура көнен ураза белән генә түгел, садакалар белән, нәфил намазлары белән, тахаҗҗуд намазлары белән, игелекле гамәлләр белән үткәрсәгез иде. Иншалла шулсын. Инде калдагы сорау, дин буенча хатын-кызлар 12-14 яшьлек малайларны икесе генә бүлмәдә калып, репетитор буларак укыта алалармы? Гынах булмыймы? Монда карарга кирәк, балаларның бәлагатькә җиттеләрме? Бәлагатның җитүенең галәмәтләре бар. Әгәр дә бу галәмәтләр үтәлде икән, алар бәлагатькә җиткән. Һәм әгәр дә репетитор, мәсәлән, хатын-кыз, яшь хатын-кыз, теге бәлагатькә җиткән җегет, әгәр дә аның инде кызлар белән кызыксына башлаган вакытлар икән, әлбәттә бу хупланмый дип әйтергә кирәк. Әмма ләкин әгәр дә алар бәлагатькә җитмәгән икән, проблем юк. Һәм алар инде әле кызыксынмыйлар икән, кызлар егетләр белән, егетләр кызлар белән, ул вакытта проблем юк. Бәлагатькә җитеп тә әгәр дә ул хатын-кыз улы булса, мәсәлән, 40-тан 50-дән арткан хатын-кыз булса, бигрәк тә кияүдә хатын булса, бигрәк тә әби булса инде, ул вакытта инде әлбәттә проблем юк. Гыйлем алу мәсьәләсендә әлбәттә карарга кирәк төрле шәригать ягыннан рөхсәт ителгән мөмкинлекләрне. Әмма әгәр дә балаларга кайбер балалар җитешмәү аркасында
теге әйтәләр бит инде развитие ягыннан бераз авыррак икән, ул вакытта репетиторларны чакыралар. Һәм инде менә бу критерийларга туры килсәләр, балагат түгел әйттек бит инде. Һәм инде хатын кызда улрак яшьтә булса, әлбәттә шулай яхшырак. Аллаһу а'лам. Менә монда кызыклы бер сорау. Астагфирулла, альхамдулилlah сүзләрен һәм шуңа ише сүзләрен булсын, субханалла яки Аллаһу акбар ваннада әйтергә ярыймы? Мин инде өстим, ванна булсын, туалет булсын, мунча булсын, нәдә Юк, ярамый. Аллаһ Тааланың исемнәре, дугалар, Коръан аятлары, бәдрәф җирләрендә, җуына торган мунчаларда, ванналарда әйтелергә тиеш түгел. Чөнки анда җин һәм шайтаннар җыелган урын нәҗис урыны. Минемчә җитәрлек җавап булды. Шуннан да алдагы сорау, мәхәргә аз да соравыска кушалар. Күп тә сорау уңайсыз, әдәпсез. Бу мәсьәләне ничек чишәргә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән бит, кызларыгызны кияүгә бирегез, хәтта мәхәре тимердән ясалган балдак булса да дигән. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи авырайтмагыз, җиңеләйтегез диде. Демәк, әгәр дә егет бик бай түгел икән, ләкин өйгә ипи апкайтырлык, ризык апкайтырлык мөмкинлеге бар. Инде моның мәхәре җитми дип, яки бу ярлы дип, кызыбызны бирмәскә безнең хакыбыз юк бер караганда. Чөнки без беләбез, кешелек тарихында күпме шундый егетләр аннан соң байып китәләр, зур кешегә әйләнәләр. Беләбез бит инде. Авылдан гади килгән егет бер нәрсәсе юк, аннары шул зур дәрәҗәләргә дә үсеп китүче мисаллар бик күп. Ризыкландыручы бит Аллаһ. Без аңа инанырга тиеш, таянырга тиеш, ризык Аллаһтан икәнлеген. Һәм ул аны ризыкландыручы. Һәм Аллаһ Таала әйткән бит инде Коръанда: "Якуну фуқара югнихумуллаһу мин фадлих." Әгәр дә ягъни башта Аллаһ Таала әйтә: "Ванкиху", ягъни никахлаштырыгыз. Әгәр дә алар фақир булсалар, Аллаһ Таала үзенең рәхмәте белән, фазилаты белән аларны байытыр диде никахтан соң. Аллаһ Таала никахтан соң бирә бәрәкәт, Аллаһ Таала никахтан соң бирә шин байлык. Һәм инде менә күп кенә шундый яшьләрне беләм, бер нәрсә юк иде. Менә миндә дә шул ук. Бездә гади бер бүлмәдә генә тордык башта. Аннан соң гына киренгән Аллаһ Тааланың рәхмәте була инде ул тырышкач. Шуңа күрә бер кашанда менә бу җегет инде ярлы, аңа теге сызып атырга кирәк түгел аны. Мөмкинлек бирергә кирәк кешегә. Шат ул тырыш җегет, шат ул булдыра торган, шат ул байып та китер. Байлыкта булыр, бу байлыкның бәрәкәте булмаса, йортта булыр зур, йортта тынычлык булмаса, тынычлыкты сатып алып булмый. Шуңа күрә иң мөһиме гармония булсын, тынычлык булсын, бәрәкәт булсын. Калганы булыр. Шуңа күрә мәхәрне бик зур әйтмәгез диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи. Әгәр дә алар үз ара килешәләр икән бер мәхәргә, монда проблем юк. Мәхәрнең бар минималь күләме беләбез. Шул минималь күләмен булса да бирә алса, альхамдулиллах. Инде алдагы сорау кичәбез, хатын яки ирен белән якынлык кылганнан соң гусл алмыйча гына йоклап буламы? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи киңәш итә иде, әгәр дә мәсәлән кеше арган була, төрле сәбәпләр була, гусл алырга шитен, мәсәлән. Ул вакытта тәһарәт алып булса да йоклагыз дигән. Тәһарәтле килеш. Шуңа күрә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сөннәте буенча тәһарәт булса да алып йокласак дөрес була. Гомумән гусылсыз яту дөрес түгел. Чөнки гусылсыз булган парларга җиннәрнең бәйләнүе бик ихтимал. Менә мин каядыр ишеткән идем бер хәзрәтнең сөйләгәнен, бер риваят сөйләде ул. Менә даими рәвештә гусылсыз йоклаган парлар арасында бызыклык бик тиз тарала. Бызык. Аларга бызык ясасалар, шунда ул кирип китә. Һәм андый парлар даими рәвештә ниндер бер гызыгы арасында яшиләр. Талашалар я бөтенләй аерылышалар. Шуңа күрә гусл тәһарәтле йөрү ул үзең өчен беренчедән бер сакчы кебек. Сине саклап тора. Паклык, чисталык, шайтанның зарарыннан, вәсвәсәсеннән
Шуңа күрә гусул алып йокласагыз күпкә хәерлерәк. Әмма әйткәнемчә, я ару сәбәпле, я башка төрле сәбәпләр аркасында гусул алырга мөмкинлек юк икән, я су юк, ләкин тахарат алырлык су бар икән. У вакытта тахарат алып кына йоклыйсың, инде тахарат алырга да су бетте икән, инде таяммум алып булса да йокларга кирәк. Кеше һәр вакытта да тахаратлы, чиста булырга тырышырга тиеш. Амин. Инде алдагы сырастан килбешкән 5 вакыт намазын да укый алмасаң, нинди шират буенча каза кыла башларга? Төрле ширатта буламы яки иртәгәдән башларгамы? Ягъни 5 вакыт намаз укымаган. Тәртип буенча булырга тиеш. Мәсәлән, ул 5 вакыт намазында калдырды, ләкин киләсе иртәнге намазга килеп җитте. Җәмәгать белән укырга дип килде икән, беренче булып җәмәгать белән намаз укый. Аннан соң кояш чыккач, тәртип буенча иртәнге илә икенде акшам ясу мәсәлән тәртип буенча укып бара. Ягъни теләсә ничек түгел, ничек телим шулай укыйм. Тәртип менә ничек бар? Шулай ук тахаратта бит инде тәртип ничек Коръәндә килгән, шулай ук намазда тәртип буенча укылырга тиеш. Мәсәлән, шушы инде киләсе көннең иртәнгәсендә йоклап калды ди, 6 намаз калды. Ул вакытта иртәнгене укый ул башта. Аннан соң гына башка киләсе намаз. Тәртипне сакларгамысың? Ничек? Тәртипне сакларгамысың? Тәртипне саклый ул, әлбәттә. Һәр вакытта да тәртипне сакларга тырышырга кирәк. Мәсәлән, әйтәм бит, әгәр дә син килеп җиттең мәчеткә, өйләгә кадәр син сузып җөрдеңме намаз укымыйча? Ярар, өйлә калдырдың ди. Икенде вакытында да гына килеп җиттең мәчеткә. Менә сез хаҗда булдыгыз, беләсез нәрсә икәнен. Кай вакытта автобус шул кадәр узак бара. Көтәсең, шофердан да сорыйсың, әйдә инде намаз вакыты чыга бит инде, укырга кирәк бит инде. Менә соңгы сагатка кадәр сузалар кай вакытта. Менә хәзер намаз чыга дигән вакытта өлгерсәң, молодец. Әмма кай вакытта менә чыгып китә шул намаз. Шуңа күрә күрәсең, мәчеткә килдең, җәмәгать әле укымый икән, тиз генә казаңны укып куясың. Җәмәгать укый икән, кушыласың, аннан соң казаңны укыйсың. Икендән соң булса, инде мәсәлән, икендән соң укырга ярамый бер инде намазы. Алайса акшамнан соң укыйсың инде анда вакытта. Ләкин сузмаска тырышырга кирәк. Димәк, без казаны ахырына кадәр сузмаска тырышырга тиешбез. Вакыт бар икән, тырышырга кирәк шунда ук. Уяндың икән, иртәнге намазга укымадың, уяндың шунда ук укы. Сөннәтендә, фарызында казакларга ярый. Иншалла. Инде Аллаһ Тәгалә шушы тапшырубызны бәрәкәтле кылса иде. Шунда сораулар бик күңелле, бик кызыклы, бик четерекле. Инде кадерле тамашачыларыбыз, сез дә үзегезнең сорауларыгызга җавапларны ишеткәнсез дип уйлап карабыз. Бүген шушында килеп, сезнең сорауларга җавап кайтарган Тимергали хәзрәткә Аллаһның рәхмәте, бәрәкәте булсын. Иншалла, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ничек кенә сузып карарга тырышсак та вакытны без барбыр инде тапшыруның ахырына якынлаштык. Әгәр дә сезнең әле килеп ирешкән сорауларыгызга җаваплар яңгырамаса, аларны безнең киләсе тапшыруда эзләгез, иншалла. Ничек кенә булмасын, хәтта ки әле безнең тапшыруларында Хозур ТВ каналында бик күңелле, кызыклы тапшырулар дәвам итә. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Без бары тик шушы тапшыру өчен дә генә саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһтан сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте барчабызга да ирешсә иде.